Кадерле телестудия хезмәткәрләре, ошо көндәрдә минең тормыш иптәшем, балаларымның атаһы, кайныһы, карт аталары Ринат Янбәтовтың олы юбилее. Бына ошондай истәлекле хат килде безнең адреска. Безнең кадерлебез Ринат Фәрих улы Яңавыл авылында туып үскән. Тормыш юлын инде ул Морак авылы менән бәйләне. Күгәрсен юл төзү, ремонтлау участогына эшкә инеп, 41 ел гомерен яраткан эшенә багышланы. Нинди генә вазифа башкармаһын, эшенә намыслы, талапсан карап, шул елдарның 13 елын инде ул коллективын етәкләй. Күп мактау кагызларына, югары исемләргә лаек булды. Хәзерге вакытта ул Башкортостандың атказанган төзүчесе Тушин Салават Юлаев ордены биләй. Кадерлебез гаиләһендә лә ныклы тормыш иптәше, талапсан атай, ягымлы карт атай. Без уга ныклы һаулык, якындарының кадер хөрмәтендә, балаларының матур язмышына шаһит булып, уларның уңыштарына шатланып, именлектә, муллыкта, тормыш матурлыгына куанып, тигезлектә гомер итәргә язсын дип теләйбез. Без теләйбез туган көнеңдә ян рәхәте бирһен Ходай һиңә, тән сихәте бирһен гомергә, насип итһен озак елдар шулай бергә гомер итәргә. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Рая, улдарың Азат, Айрат, килендәрең Гүзәл, Лилия, ияндәрең Алмаз, Арслан, Рамазан, иян-сәрдәрең Алтынай, Айлина, Эмилия. Хөрмәтле Ринат Фәрих улы, юбилейгыз айканлы безнең иҗади төркем исеменнән дә тәбрик сүзләре кабул итегез. Ходай һезне сәламәтлектән, күңел тынычлыгыннан айырмаһын. Гомерләрдә айтар елдар ханай уны сәгать минуттар. Гомердән дә узын нидер бар һуң, гомердән дә кыска нидер бар. Гомер берәү икәү түгел гомер, яшеннәрдәй кәрәк яшьләргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, яшәргә әле яшәргә. Гомер берәү икәү түгел гомер, яшеннәрдәй кәрәк яшьләргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, яшәргә әле яшәргә. Bilməybiz onun qədərdərin, yugurib kənə ütüb gitdə ul. Yüdü bizgə yayır sırtlar hala, səsi bizgə saldar kərtə ul. Ömür birəv ikəv tügül ömür, yaşınlərdəy kərək yaşlarga. Şul ömürdün qədərdərin bilib, yaşarga әле yaşarga. Ömür birəv ikəv tügül ömür, yaşınlərdəy kərək yaşlarga. Şul ömürdün qədərdərin bilib, yaşarga әле yaşarga. Köylәрдең дә моңы бітіп бара, төсләрдең дә төсі юғала. Нидер булды икән бұл гомергә, нидер булды икән дөньяга. Гомер берәү икәү түгел гомер, яшеннәрдәй кәрәк яшьләргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, яшәргә әле яшәргә. Гомер берәү икәү түгел гомер, яшеннәрдәй кәрәк яшьләргә. Шул гомернең кадерләрен белеп,
Yaşarga Şul gümürdün qadirlerin bilip Yaşarga